туган тел, и матур тел. Эткәннән телләр, дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Ин элек бүтәл белән, әнкәм бишектә көйләгән, әннәгы төнәр буе әпкәм, хикәят сөйләгән. Туган тел һәрвакытта ярдәмә булган сиңа. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгымны. И туган тел, синдә булган, иң элек кыйлган догам, ярлыкагым дип һәм әткәм әпкәмне кодам.